25 февраль көнне үзенең матур туган көнен Николаевка районы Әхмәтле авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Аширов Шәүкәт Шамил улы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны чын күңелдән тормыш иптәше Дания Равилевна, кызы Гөлнара, кияве Рамил, оныгы Карина, улы Марат котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез гаиләдә беренче көтеп алынган бала булып дөньяга туа. Кичкенәдән үк бик гадел, батыр, тыйнак бала булып үсә. Олы буйлы егет булып җитешеп, мәктәпне тәмамлап зоотехник һөнәрен үзләштерә. 1980 елны илебез алдында булган хәрби бурычын үтәргә китә. 1983 елны без аның белән гаилә кордык. Мәхәббәт җимешләребез булып 2 татлы балабыз дөньяга килде. 38 ел без аның белән бергә яшибез. Шөкер, аның бәхете күрергә дә Аллаһ Тәгалә насыйп кылды. Гомер буе әткәебез колхозда хезмәт итте. Бүген дә ул тик тормый, пилорамда эшли. Көн сайын көн узганын яраткан кешең янында сизмичә картлык җитә диләр. Картлыкка ярак булса да гомер су кебек акканын сиземли башладык. Безнең әтиебез дә үз гаиләсе өчен бик нык тырышып яшәгән. Җанын бирергә дә әзер булган әти һәм ир. Аның гаиләсе бер кайчан бернигә мохтаҗ түгел. Кадерлем, барысы өчен сиңа мең рәхмәтләремне җиткереп, рәхмәтләр әйтәсем килә. Алга табада кулга кул тотышып, уртак мәхәббәттә тигез гомер белән картаярга язсын иде. Яратам дип кабат-кабат кышармын бүген сине. Әле яр иттең син үз тормышыңда мине. Бәхетле пар, матур гаилә булып тату яшибез. Икәү бергә булган чакта кыенлыклар белмибез. Алга таба шулай булсын, аермасын язмышлар, каралтмасын, югалтмасын сөюләрне ялгышлар. Без бик горурланабыз әтиебез белән. Син әтиебезнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянышыбыз, ышанышыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Кадерле әткәебез, котлыйбыз сине чын күңелдән туган көнең белән. Теләйбез сиңа әнкәебез белән бергә озын, тигез гомер итәргә. Әткәй исән чакта без бәхетле булырбыз. Олыгаеп җиткәч тә без бары сабый калырбыз. Аллаһыдан якыныбыз, сиңа саулык сорыйбыз. Синең хакта һәрчак бары җылы итеп уйлыйбыз. Бәйрәмнәрең котлы булсын, ап-пак карлы кышларда. Балаларың барын онытма, авыр чаклар булганда. Хөрмәтле Шәүкәт Шамилевич, бар изге теләкләр дә чынга ашсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә сезнең өчен яңгыратабыз. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен.
Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшәп кыйынып. Син ышаныч терәк безгә әткәй, без яшибез сиңа сыйынып. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Бәхет шатлыкларга күмелсен.